Жывға кін кеш білән турдан туры тапшыруыбызны дәвам итәбез. Сіз Соба телевидениесін қарайсыз. Әлгі мезгілләрдә безнең студиябызда телефонда эшләй, аның номеры 23111. Сіз үзегезнең теләк тәкъдимнәрегез белән безгә шалтырата аласыз. Нәкъ менә шундый шалтыратучыбыз бар безнең хәзер. Алло. Алло. Тыңлыйбыз сезне. Исәнмесез? Танышып китик әле. Тыңлыйбыз сезне. Алло, исәнмесез? Исәнмесез? Бу Тимыршык авылыннан Нуруллина Зәнфирә Фәнәвиевна була иде. Рәхмәт, Зәнфира апа, безгә шалтыратуыгыз өчен. Сездән нинди матур сүзләр ишеттербез икән? Мин сезне Тимыршык авылыннан Нуруллина Зәнфирә Фәнәвиевна була иде. Мин сезне Тыңлыйбыз сезне, Зәнфира апа, сөйләгез. Мин сезне шын күңелдән шушы олы юбилейгыз белән тәбрик итәм. Ходай Тәгалә барыгызга дагын озын гомер, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, иман байлыгы бирсен иде. Ходай Тәгалә сезгә иман байлыгы. Зәнфира апа, безнең белән элемтәгә чыкканыгыз өчен сезнең үзегезгә дә сәламәтлек телибез. Һәр вакыт безнең тапшыруларыбызда катнашып, үзегезнең матур фикерләрегезне әйтеп, сезнең белән элемтәдә булып, эшләрбез әле ала буйырса, алга табада. Без тапшыруыбызны турыдан-туры эфирда дәвам итәбез. Соба дулкыннары телерадио компаниясы оешкан көннәреннән алып яшьләргә киң мәйдан бирде. Инде бүгенге көндә дә бу эшне алга таба дәвам итә. Һәм менә бүген студиябызның чираттагы кунагы Соба районы яшьләр парламенты рәисе Айнур Халиев та безнең коллективта эшләп чыныгу алган егет. Шулай бит, килешәсең, Айнур? Хәерле кичләр, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле студиябызда кунаклар. Чыннан да кайчандыр Соба дулкыннары телерадио компаниясында радио бүлегендә Соба дулкыннары иде ул вакытта, хәзер инде Дулкын радиосы бит. Без инде 2011 елларда, 15 елларда хезмәт куйдык. Шулай ук мәктәптә укыган чорларда мәктәп ТВ дигән тапшыруларны без алып бардык. Шунда әлеге тапшыруларда катнаштык, әлеге тапшыруларга сценарийлар яздык һәм инде шунда чыгыш ясадык. Шулай ук радиода эшләгән чорларда яшьләр өчен без тапшырулар әзерләдек. Ул чорда һәм инде яшьләр белән һәр вакытта да бергә ул вакыттан бирле атладык һәм бүгенге көндә дә яшьләр белән бергә яшьләр өчен яшьләр дип тырышып, яшьләр дип хезмәт куеп, без инде алга таба атлыйбыз. Рәхмәт. Айнур, менә бүген инде яшьләр парламентының рәисе, аны җитәклисең, шулай бит. Менә нинди максатларны алга куеп эшли һәм сезнең күзлектән нинди эшләр башкара сезнең парламент яшьләр өчен? Яшьләр парламенты инде ул безнең консультатив һәм инде ул киңәшә торган орган булып санала. Яшьләр парламентының төп максаты безнең инде шушы район советы депутатлары каршында булган яшьләр мәнфәгатен яклап, яшьләргә кагылышлы законопроектлар, законнар кабул иткән вакытта яшьләр мәнфәгатен дә оныттырмыйча һәм инде безнең өлкән җитәкчеләребезгә, депутатларыбызга шушы үзебезнең законнар кабул иткәндә теләкләрне, фикерләрне, яшьләр мәнфәгатен күбрәк яклап инде җиткерү тора. Бик зур рәхмәт, Айнур. Инде менә Соба дулкыннары телерадио компаниясе белән бик тыгыз элемтәдә бит инде бик күп еллардан бирле үзең дә әйтеп киттең, шулай бит. Нинди теләкләрең бар алга таба? Иң беренче шушы 20 еллык юбилей белән безнең яраткан Соба дулкыннары телевидениесен, телерадио компаниясен мин котлыйсым килә. Чыннан да Соба дулкыннары телерадио компаниясе яшьләр белән һәр вакытта да бергә атлый. Яшьләрнең эшчәнлеге һәр вакытта да телевидение, радио ешлыкларында безнең күренеп тора һәм инде киләчәктә дә шушы элемтәбезнең үселмәсен дигән мин теләктә калам һәм озак еллар яңадан инде безгә эшләргә, эшчәнлекне күрсәтергә һәм шушы үзебезнең Соба районы дип алга таба зур эшләр башкарып эшләргә һәм яшәргә язсын иде. Бик зур рәхмәт сезгә, тапшыруыбызга килгәнегез өчен. Сезгә дә алга таба уңышлар юлдаш булсын.
Саба дулкыннары телевидениесе балалар белән эшләүгә дә зур игътибар бирә. Телерадиокомпания үз эшен башлап җибәргәндә гөрләвек, сөенеч тапшырулары яшь тамашачылар тарафыннан һәрвакыт яратып кабул ителә иде. Аларда бакча балалары да, мәктәп укучылары да тирән шарлану алдылар. 20 ел дигәндә инде ул малайлар, кызлар, зур егетләр, кызлар булып җитлектеләр. Хәзер бездә радиода мәктәпләр тормышыннан, телевидениедә мәктәп ТВ тапшырулары эфирга чыгып килә. Балаларны кече яшьтән төрле һөнәрләр белән таныштыру буенча республика районнарында бердән-бер бала һөнәр проекты тормышка ашырыла. Мәктәп укучыларын журналист һөнәренә җәлеп итү, аларны шушы һөнәрнең нечкәлекләренә өйрәтү максатыннан безнең иҗат төркеме район мәктәпләрендә очрашуларда да бик еш була. Җомга көн кич белән тапшыруына килгән тагын бер кунагыбыз белән таныштырыр вакыт җитте. Ул Саба гимназиясе укучысы Диләрә Закирова. Диләрә инде безнең тапшыруларыбызда, радиода да, телевидениедә үзенең чыныгуларын ала. Диләрә, менә иҗат синең тормышыңда нинди урынны алып тора? Хәерле кич, шушы тапшыруга чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Әйе, без яшьләр гел иҗатта, хәрәкәттә, яңалыкка омтылып яшибез. Мин үзем Саба дулкыннары телевидениесендә, радиосында күп тапкырлар чыгыш ясаганым бар. Сезнең барлык тапшыруларыгызны, сюжетларыгызны карап барам. Бик яратып, ошатып караган тапшыруларымның берсе ул мәктәп ТВ тапшыруы. Чөнки без районыбыздагы башка мәктәпләрнең тормышын күзәтә алабыз, чагыштыра алабыз. Үзебезнең мәктәбебезгә килгәндә, гимназиябызда мәктәп думасы эшләп килә. Мин мәдәният комитетын җитәклим. Без күңелле чаралар, кызыклы уеннар үткәрәбез. Олырак класслар өчен КВН да оештырабыз. Шулай ук конкурсларда катнашу безгә бик мөһим. Саба яшьләре белән район тормышында да актив катнашабыз. Акциялар үткәрелә, волонтер буларак кешеләргә аларга ярдәм итәбез. Без кайда гына катнашсак та, Саба телевидениесе гел безнең белән, безнең якын дустыбыз, һәр эшебезне район халкына күрсәтеп бара. Алга таба да шулай бергә эшләргә язсын, эшегездә уңышлар теләп калам. Рәхмәт, Диләрә. Киләчәк ул яшьләр кулында, ә без инде сиңа иҗат дигән киң майданда армый-талмый йөзәргә һәм инде менә шушы иҗатта зур уңышларга ирешергә насыйп булсын дип теләп калабыз. Рәхмәт бүген безнең тапшыруыбызга килгәнең өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, без хәзер үзебезнең тапшырулар чыгарылышын бүген студиябызга килгән кунагыбыз Айнур Хәлиев башкаруында матур җыр белән дәвам итәбез. Сабадан бит булар дисеннәр.
барыбыз итек илми яшьлек минутлары кадерләре